Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының язма мирас үзәгендә басмага әзерләнгән фәнни хезмәтләрне тәкъдим итү уңайының матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Омаров Илһам Осман улы, Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының язма мирас үзәге җитәкчесе, филология фәннәре кандидаты, Алиева Әниса Ханиф кызы, институтның текстология бүлеге өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты, Гарипова Ләйлә Шамил кызы, институтның язма мирас үзәге әйдәп баручы фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты. Илһам Османович, башта сез әйтеп китсәгез иде инде, менә бу фәнни хезмәтләрнең кыйммәте нәрсәдә, нәкъ менә ни өчен шушы әсәрләр, басмалар? Рәхмәт. Мин сүзне үзебезнең үзәк турында беренче сүз әйтүдән башлап җибәрәсем килә. Татарстан Фәннәр Академиясының Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының язма мирас үзәге күп еллардан бирле халкыбызга моңа кадәр билгесез булган, яисә аз билгеле булган чыганакларны кайтару эше белән даими рәвештә шөгыльләнеп килә. Бу нигездә безнең бу эшчәнлек ике юнәлештә бара. Аның берсе үзебездә тупланган мирасханада дип әйтәбез инде без үзәкне, мирасханада тупланган кулъязмаларны, архив документларын тасвирлау, электрон форматларга күчерү һәм интернет селтәре аша аны кулланучыларга, укучыларга тәкъдим итү булса, икенче бер юнәлеше ул безнең үзәкнең эшчәнлегенең әлеге материалларны фәнни яктан өйрәнеп, аларны фән мәйданына кую, фәнни әйләнешкә тәкъдим итү. Бу безнең шулай ук ике юнәлештә башкарыла. Берсе аның электрон проектлар аша дип әйтик инде, интернет челтәре аша башкарыла. Һәм икенче берсе басма китаплар аша укучыларга тәкъдим итү. Үзәк соңгы 2 ел эчендә шактый чыганакларны кире кайтару өлкәсендә, ягъни гарәп графикасыннан бүгенге гамәлдәге графикага күчереп, аларны тиешле дәрәҗәдә шәрехләп, аңлатып, халыкка кире кайтару юнәлешендә нәтиҗәле рәвештә эшләп килә. Менә безнең соңгы елда, 2022 елда 10-дән артык хезмәт дөнья күрде. Аларны берничә серияга төркемләп булыр иде. Менә мин сүзне башлыйсым килә. Үзебезнең эшчәнлеккә турыдан-туры караган кулъязмаларны тасвирлап, аларны фән мәйданына кую юнәлешендәге эшчәнлеккә, шуның нәтиҗәсе буларак менә шушындый китап дөнья күргән иде. Караны из собраний Ияли, Академия наук Республики Татарстан дип атала ул. Безнең мирасханәдә күп санлы кулъязмалар саклана. Аларның саны 8000-дән артык. Шуларның берникадәр өлешен Коръән күчермәләре, гарәп графикасында Коръән күчермәләре алып тора. Аларның саны 200-гә якын. Менә шуларны җыйнап, тасвирлап, тиешле дәрәҗәдә аңлатмалар, комментарийлар белән, палеографик яктан сыйфатлап, бу кулъязмаларны тасвирламасы туды. Аның авторы Нурия Ахатовна Гараева. Бу китап басылып чыкты узган елны һәм Болгарда ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы программасы кысаларында нәшер итилде. Алда тагын безнең бер киң таралган серия дип әйтик инде. Ул да булса, растыгы тематик яктан күңелсезрәк булса да, фәнни эзләнүләр ягыннан әһәмияте зур булган тема, ул да булса, археографик чыганаклардан эпиграфик ядкарларны, кабер ташларын өйрәнү юнәлеше.
Институтта шул исәптән безнең үзәктә дә һәр елны махсуслашкан экспедициялар эшләп килә. Менә шул экспедицияларның берсе ул эпиграфик экспедициялар. Безнең галимнәр, фәнни хезмәткәрләр аерым бер коллективларга берләшеп бердән Татарстан Республикасының төрле районнарына һәм икенчедән Россия төбәгенең татарлар компактлы бергә берләшеп яшәгән төбәкләренә барып, аларда ул тирәләрдә урнашкан зиратларны өйрәнеп һәм алардагы кабер ташларын исәпкә алып бер яктан, икенче яктан тасвирлап, аларны укып, шуларның нәтиҗәсе буларак төрле басмалар дөньяга килә. Менә мисал өчен генә мин әйтеп үтәм, 2022 елда Татарстан районнарыннан без Балык бистәсе районындагы бөтен татар авылларына йөреп чыгып, аларның зиратларында урнашкан эпиграфик ядкарларны өйрәндек. Аңа кадәр Питрәш районы авыллары барланды, аңа кадәр Биектау районы авылларында мондый ядкарлар бергә җыйналды. Россия төбәкләреннән узган елны Троицкий төбәгендә, анда белгәнебезчә Троицк шәһәре, Чиләбе өлкәсенә караган Троицк шәһәре 19 гасыр, 20 гасыр башы татар мәдәни тормышында зур мәгърифәт учаклары булып торган үзәкләрнең берсе буларак без аны өйрәнүгә лаеклы дип санап, андагы зиратта, анда бер зират инде безнең, әмма ул шактый зур һәм сан ягыннан күп эпиграфик истәлекләрне үз иченә ала. Аны мин шама белән генә әйтәм, бәлки бер никадәр ялгыша торган мондадыр. 1000-нән артык инде ул ташлар. Алар шундый әлеге төбәктә табылган ташларга язылганнар һәм безнең яктагылар белән караганда гранит каты ташка саклану ягыннан озаграк сакланалар, югалмаганнар. Менә без, мине беренче тапкыр булдым Троицкида һәм зиратка аяк атлау белән бераз аптырабрак та калдым, чөнки анда иге-шиге юк бу ташларның. Һәм алар бөтенесе дә гарәп графикасында язылганнар һәм татарлар тарафыннан эшләнгәннәр. Шундый үзенчәлекле ниләрнең чыганакларның берсе булып санала. Троицкида булдык. Аңа кадәр Саратов өлкәсендәге татар авылларын тулысынча барлаган идек. Аның алдындагы елда 19 ел идеме, 19 елда Саратов төбәге регионы авыллары барланган иде. Саратов, Самара булды менә, Киров өлкәсендә эзләнүләр алып бардык. Һәм менә шуларның нәтиҗәсе буларак төрле китаплар, басмалар дөньяга күрә. Менә мин бая алда алган программа кысаларында Булгарда ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы белгиләп үтү уңай программасы кысаларында менә шушындай 2 китаптан торган басылды. Чыганак булгарские эпиграфические памятники 13-14 веков дип атала. Бу китапта Болгар шары традицияларын дәвам итеп, кызганыч менә безнең нәкъ Идел буе Болгары заманында эшләнгән, куелган ташлар сакланып калмаганнар. Әмма аларның тарихта булганлыгы хакында, кемнәрнеңдер күргәнлеге хакында язмалар бар. Мәсәлән, Шихабеддин Марҗанидә, башкаларда ташлар үзләре физик яктан бүген юк инде име. Менә шушы традиция дәвам итеп, Алтын Урда чорында, Алтын Урданың Болгар олысы яшәгән чорда куелган ташларны өйрәнүне максат итеп алган һәм 150-дән артык шундый чыганакны туплаган. Менә 2 китаптан торган шундый китап эшләнде. Бу чыганаклар шунысы белән игътибарга лаек, алар безнең татар мәдәниятенең никадәр борынгы булуын күрсәтеп торсалар бер яктан, икенче яктан караганда шул чорда яшәгән халыкның тормыш-көнкүрешен күз алларга, демографик ниндидер эзләнүләр алып барырга мөмкинлек бирелә. Хәтта менә шушы ташлардагы исемнәрне генә алып караганда да Болгар чорында нинди исемнәр булган, нинди кешеләргә нинди исемнәр кушылган икән дип шактый кызык эзләнүләргә, күзәтүләргә килеп чыгарга мөмкин.
Мысалын бір мен исемлерні қызық болар. Исемнәр ягында менә мин эчтәлеген ачып карау белән күземә беренче ташлана алтын бөртек. Алтын бөртеккә куелган эпиграфик яткәрәйме? Ул хатын-кыз ни? Котлыга, Юсуф, Әхмәт, булар инде гарәп ниләре белән бәйләйме? Болгар теле һәм болгар алысының Булгар олысында кулланылган тел үзенчәлекләр ягыннан караганда менә Шаба билик, Байкара дигән, Алмыш, Якә, Сураҗу дигән, Алыптай, Исмәгыйль, Госман аль-Булгари, гомумән Булгари титулы белән шактый күп бу китапта карарга мөмкин. Һәм шунысы кызык, менә социаль челтәрләрдә дә берникадәр бәхәс уятып җибәргән бер ике яткар дәресләргә бар биредә. Бу чордагы язма истәлекләрдә, таш язма истәлекләрдә татар дигән этнонимда кулланылган. Ул шулай апачык укыла татар дип, аны безгә кадәр өйрәнгән галимнәрдә кулланылган. Һәм шундый ике төрле фикер барлыкка килде. Бу этноним ул чорда кулланыла алмый дигән һәм кулланыла ала дигән. Менә фәнни бәхәсләр шул дәрәҗәдә дә бардылар дип әйтәсем килә. Ягъни шушы китап материалларына нигезләнеп. Аннан шушы юнәлеш буенча тагын шундый кичерәк брошюра рәвешендә эшләнгән иде безнең Башкортстан Республикасы татар эпиграфик һәйкәлләре дип атала ул. Монда менә бу китапта Уфаның Гафран мәчете биләмәсендә җирләнгән затларның каберташлары исәпкә алынган. Монда күренекле шәхесләрдән Ризаддин бин Фәхреддин, аннары мөфтиләрдән дип әйтик инде, Габдәссәлам бин Габдеррахим, аннары тагын кемдер анда Мөхәммәдияр Султанов һәм башкаларның ташлары, аннары татар дөньясында гомумән бигрәк тә полиграфия китап басу эшенә үзенең эшчәнлеге белән зур өлеш керткән Брагинский Кырымлының кабер ташы җәсәде дә шунда күмелгән. Менә бу, аннары шушыннан ук Буздәк районы Шланлыкүл авылының зираты, Федоров районы һәм Шишмә районы. Һәм тагын ике китап шушы ук сериядә чыккан иде. Башкортстан Республикасы татар эпиграфик һәйкәлләре дип, Стәрлебаш авылы. Бу үзе аерым бер китап булды, чөнки монда материаллар шактый күп. Татар яшәешендә шактый үзенчәлекле зур мәгърифәтчеләрне биргән төбәкнең берсе һәм Стәрлебаш районының авыллары, 18 татар авылы. Без моны инде берникадәр җаны исәп алуга да материал булсын, булдырылган кадәр хәл кадәри шушы китап форматына туры китергән идек, фикерләрне салган идек. Бу безнең татар эпиграфик яткәрләре дигән серия булды. Моннан тыш тагын менә шушындый серия безнең дөнья күреп килә. Бу үзенчәлекле истәлекләргә, чыганакларга багышланган, ул да булса фотосурәтләргә. Менә беләбез, һәр шәхеснең тормышына бәйле фотографиялар, фотосурәтләр була. Менә мәсәлән шундыйлардан Габдулла Тукайның, Галимҗан Ибраһимовның, Галимҗан Ибраһимов фотографик дип атала, Гаязь Исхакый фотографик, Шихабдин Марҗани и его эпохи фотографик дип атала, Фатих Амирхан фотографик. Шушындый китаплар дөнья күрде. Буларда фотографиялар аша шушы чорның, әлеге шәхесләрнең тормышы, көн күрмеше, иҗатларына бәя бирелә һәм укучыларга тәкъдим ителә. Мәсәлән, Фатих Амирханның бу китапка кергән фотографиялары, нигездә без бөтен фотографияларны җыеп, билгеле һәм моңа кадәр билгесез фотографияларны җыеп, аларны тасвирлап, аңлатып, шушындый китап басма эшләнде. Нәрсәсе белән үзенчәлекле, мәсәлән, буларны ачып карау белән әлеге чорның рухы сизелеп тора.
текст аша информацияны алу ул инде бер төрле, ә менә фотографиялар аша информация мәгълүматны алу ул бөтенләй икенче төрле тәэсир итә укучыга да, кулланучы кешегә дә. Шуңа күрә без бу әйбергә аерым игътибар итәргә булдык. Шушы эшчәнлекнең бер юнәлеше буларак, монсын инде мин анонс рәвешендә әйтеп китәм. Интернетта безнең аерым бер сайт әзерләп киләбез без. Татар мәдәниятенең эчтәлеген, байлыгын күрсәтеп тора торган һәм тарихи яктан караганда әһәмиятле саналган фотографияларны туплап, аерым бер аңлатмалар белән, шәрехләүләр белән кулланучыларга тәкъдим итү. Менә интернет челтәрендә бәлки файдаланганыгыз бардыр. История России фотография дигән шундый сайт бар. Шуның аналогиясе сыйфатында ул эшләнде. Ягъни шушы фотографиялар аша татар халкының мәдәниятен, тарихын күзалларга мөмкинлек бирелә. Анда тематик яктан да tasvirlaular бар, аерым шәхесләр буенча карарга мөмкин, яисә хронология еллар буенча карарга мөмкин. 1910 елгы фотографиялар, 1920 елгы, яисә 10 еллыклар аша барыла. Монысы инде мин бераз теге анонс рәвешендә әйттем. Шуннан килеп безнең тагын бер серия, мин инде Рамис миңа сүз биргәч, бөтенсен дә әйтеп куйын дип әйтәм. Аннары бәлки сораулар булыр. Безнең бер серия бар, ул атала культурно-историческое наследие татар зарубежья дип. Русча вариантта һәм чит илләрдә яшәүче татарларның тарихи мәдәни мирасы дип. Бу сериядә безнең русчада чыга китаплар, рус телендә дә, татар телендә дә нәшер ителәләр. Менә безнең беренче китап буларак ул билгеле Татары в Туркестане на изломе эпох дип атала. 20-нчы гасыр башында Түркстанда, бигрәк тә аның үзәге саналган Үзбәкстанда татарларның Үзбәкстан дәүләтен төзүдә керткән өлешләре, бу төбәккә гыйлем мәгърифәт таратуда керткән өлешләре, аларның җитәкчелек оешмаларда эшләгән шәхесләр бар, полиграфистлар бар, газет, журналлар чыгаручылар бар, нәширләр бар. Алар хакында мәгълүматларны туплаган китап бу. Аларның авторы бүген Үзбәкстанда яшәп татар тарихы белән шөгыльләнүче Наманган университеты профессоры Габдулла Расулов һәм аның укучылары Исакбаев һәм Насретдиновлар авторлыгында эшләнгән китап. Һәм шушы сериядә безнең тагын бер китабыбыз дөнья күрде. Татарское население Ташкента в конце 19-го, начало 20 века дип атала ул. По материалам метрических книг. Без Татарстан фәннәр академиясеннән берничә галим 19-20 елларда Үзбәкстанга экспедицияга барган идек. Анда архивларда берникадәр эшләгән идек. Менә шушы эшчәнлекнең нәтиҗәсе буларак андагы татар җәмгыять мәчетенең метрикаларының күп электрон копиялары безнең кулга керде һәм шушыларга нигезләнеп бу китап дөньяга килде. Монда 1890 елдан алып 1910 елга кадәр Ташкентның әлеге татар мәчетендә исәпкә алынган никахлар, бала туулар, үлемнәр тупланып бирелде. Ягъни бу китап бигрәк тә бүген шушы төбәктә яшәгән татарларның үзләренең нәсел-нәсәбен, әби-бабаларын табу өчен, эзләү өчен бер шундый тарихи һәм дәлилле чыганак булыр дип уйлыйбыз. Әлеге сериядә быел дөнья күреп хәзер генә безнең нәшриятта басылып ята Кыргызстан татарларына мөнәсәбәтле китаплары. Аның берсе Кыргызстанда репрессиягә эләккән татарлар, шулай ук архив документлары белән расланган текстлар. Һәм икенчесе Кыргызстанда гыйлем мәгърифәт таратуда эшчәнлек алып барган татарларның тормышы, көнкүреше хакында аерым бер китап.
Менә бу безнең серияләрдән шундыйлар. Һәм тагын башлап кына әйтәсем килә инде. Безнең бик зур бер сериябез бар, китап сериябез, ул да бар. Ул да булса рухи мирас, эзләнүләр һәм табышлар дип атала. Әлеге серияның эчтәлеге һәм үзенчәлеге дип әйтим инде. Теге заманчалап әйтсәң фишкасы нәрсәдән гыйбарәт дигәндә, биредә моңа кадәр билгесез яисә аз билгеле архив документлары нәшер ителеп басылып килә. Бүген аның 17 китабы дөнья күрде. Без аны башлаган идек Габдулла Тукай иҗатына мөнәсәбәтле. Беренче китап Габдулла Тукайга, икенче китап Фатих Амирхан, аннан Сәйид Вахиди, Галимҗан Ибрахимов, Гаяз Исхакый, аннан Шихабетдин Мәрҗани, аннары менә шундый вәкилләребезнең берсе Гали Рәхим һәм Галимҗан Шәрәф, менә яңа гына табадан төшкән дип әйтергә мөмкин әлеге китапны Галимҗан Шәрәф. Бу әлеге шәхесләрнең тормыш яшәешенә, иҗатына, уй фикерләренә мөнәсәбәтле документларны туплаган һәм аларны тиешле дәрәҗәдә шәрехләп, аңлатып биргән хезмәтләр. Безнең үзәк аны Тел әдәбият сәнгать институтының текстология бүлеге хезмәткәрләре белән бергәләп башкарабыз әлеге эшне, бергәләп үтибез. Бу шәхесләргә бәйле өлеше булды. Әлеге серияның тагын бар жанрлар ягыннан берләштереп тора торган китаплары, мәсәлән, шундыйларның берсе хаҗнамәләргә багышланган, ягъни моңа кадәр басылып чыкмаган хаҗнамәләр. Хаҗ сәфәренә баручыларның язмалары. Монда 19 гасырның азагында язылган хаҗнамәләрдән башлап 20 гасырның башына кадәрге хаҗнамәләр исәпкә алынды. Һәм шундыйларның берсе тагын икенче бер китап Сәяхәтнамәләр. Сәяхәтнамәләрдә әле менә безнең хезмәткәрләр сөйләп дәвам итерләр. Сәяхәтнамәләрдә 2 китап дөнья күрде. Анда Төркиягә, Иранга сәяхәтләр һәм нигездә Төркия сәяхәтнамәләре күбрәк һәм Кавказга барган татарларның бу нәрсәсе белән кызык, бу текстлар әлеге чорда татарларның чит дөньяны үз күзлекләреннән кабул итүе, аны үзләренең тормышлары белән чагыштыруы һәм шулар нәтиҗәсендә ниндидер фикерләргә килүе белән үзенчәлекле әлеге хезмәтләр. Менә нигездә шулар. Рәхмәт. Әниса Ханифовна, сез әйтеп китсәгез иде, бу басмаларны әзерләгәндә менә нинди төп кыенлык булды? Бу бит инде текстологик материалларны әзерләү бик кыендыр. Микрофонны ялгаңыз, пожалуйста. Инде Иван Косманович әйтеп биткәнчә, мирасхана эшчәнлегенең бер өлеше рухи мирас дип аталган китаплар сериясе. Бу серия үткәндәге мәдәни мирасыбызны халыкка кайтаруда гаять актуаль, зур бер хезмәт. Беренчедән, бу язмаларда онытылуга дучар ителгән мәдәниятебезгә үз өлешен керткән шәхесләребез ачыклана, аларның иҗат җимешләре белән танышуга мөмкинлек ачыла. Икенче яктан, әдәбиятыбызны моңарча һаман күләгәдә калып килгән аерым жанрлары кайтарыла. Шундыйлардан бүген сезгә менә 3 китап тәкъдим ителде инде безнең. Бу хаҗнамәләр берәү, сәяхәтнамәләр икәү. Башта әйтеп китим инде. Кыенлыклар дибез. Кыенлыклар, бердән-бер кыенлык бу материалларны эзләп табу. Аларны инде тапканның соңында без шул хезмәтне башкарабыз. Минем мәсәлән өлкәдә бу институтта 48 ел эшлим икән инде. Тәҗрибәм бар. Мен бик яратып, бик үз итеп эзлим, мөмкин хәтле ачыкларга тырышам, шәхесләрне, хезмәтләрне һәм башка. Анда алар иҗат иткән, алар күргән вакыйгаларны ачыкларга, аларга комментарийлар язырга, эш менә шуннан гыйбарәт. Хәзер мин сәяхәтнамәләр турында
мен ашыклык өчен берничә сүз генә әйтәсем килә, нәрсә ул сәяхәтнамә. Сәяхәтнамә ул нәмә дигән жанр, ул татар халкының әдәби мирасында географик мәгълүматлар туплаган, эчтәлеге ягыннан көндәлекне дә хәтерләткән, төрле чорларга караган үзенчәлекле жанрда язылган әсәрләр. Алар нигездә юл йөрүләр белән бәйле сәфәр язмалары. Сәяхәтнамәләр халыкның иҗтимагый аңы, үз-үзен танып белүе билгеле бер баскычка күтәрелгәндә милли үзаң формалашуны күрсәтә торган махсус әдәби гыйльми жанрлар рәтендә тора. Фәнни әдәбиятта бу жанрга карата билгеләмәләр бар, һәм алар төрле, әмма аларның уртак бер ягы, иң беренче чиратта алар юл йөрүләр сәфәр белән бәйле икәнне искәртәләр. Юл язмалар жанрын билгели торган төп критерий булып әсәрнең түбәндәгечә структурасы тора. Автор билгеле бер максат белән яшәгән җирен, өен, гаиләсен калдырып юлга чыга. Ул төрле булырга мөмкин, хаҗга юл тота, мәсәлән, дипломатик миссия үти, сәүдә максаты белән чит илгә бара, журналист буларак командировкага юнәлә, турист булып дөнья күреп йөри һәм башкалар. Юлда күргән хәлләрне сүрәтли, тиешле урынга барып җиткәч күргәннәрен, кичерешләрен тасвирлый. Теге яки бу күренеш хәлләр турында хөкем йөртә, алдан билгеләнгән максат гамәлләрен үтәп туган җиренә әйләнеп кайта. Менә шушы конкрет ябык бер пространство, вакыт аралыгында сәяхәтче бәян иткән күренеш вакыйгалар сәяхәтнамәләрнең юл язма әдәбиятының нигезендә ята, һәм ул төп билгеләү критерие булып тора. Моннан чыгып хөкем иткәндә сәяхәтнамә функциональ жанрлар рәтендә тора дияргә тулы нигез бар. Аның төп функциясе сәфәрченең санап үтелгән максатларны алга куеп, юл йөрү нәтиҗәсендә күргәннәре, кичергәннәре турында үзенең заманы белән аваздаш яки оригиналь уй-фикерләрен башкаларга җиткерүдә. Жанрның үсешенә төрле факторлар тәэсир итә, әмма аның яшәүе өчен кирәк булган шарт булып сәфәр үзе һәм чынбарлыкта географик пространстводагы реаль, конкрет кешеләрнең юлы, бер урыннан икенче урынга күчүе, сәяхәте тора. Теге яки бу халыкның үткәнен, тарихи географиясын, мәдәнияте, сәнгате тарихын, иҗтимагый һәм сәяси тормышның башка өлкәләрен өйрәнгәндә юл язмалар кебек әдәбият ядкәрләренең әһәмияте бәяләп бетергесез дәрәҗәдә зур. Гасырлар һәм илләрне тоташтыра торган шактый киң катламны тәшкил иткән бу әдәби язмалар мәдәни, рухи истәлекләр, билгеле бер традициялар аша күчемлелек җипләре белән бер-берсенә нык бәйләнгән тарих чылбырын төзиләр. Танып белү максатыннан тыш сәяхәтнамәләр эстетик, публицистик, фәлсәфи һәм башка максатларны да эченә ала. Кеше күп кенә күренешләрне үз ватаны, үз илендәге хәлләр белән турыдан-туры яки уйда гына булса да чагыштырып бәяли фикер йөртә. Сәях, ягъни автор гади әдәби геройдан аермалы буларак хикәяләү барышында кискен үзгәреш кичерми. Димәк, юл язмалар сәфәрнамәләр чынбарлыкны сүрәтләүнең характеры һәм тасвирлау принципларының төрле алымнары белән аерылып торалар. 19 гасыр азагы, 20 гасыр башы сәяхәтнамәләрендә әдәби сүрәтләнеш мәгърифәтчелек юнәлешен алга кую үстерелә. Моның ачык мисалы итеп инде барыбызга да билгеле Заһир Биги, Фатих Кәрими, Садри Максуди юл язмаларын күрсәтергә мөмкин. Бу чорда инде юл язмалар ритуал һәм рәсми юл йөрүләр нәтиҗәсендә язылган әсәрләр дәрәҗәсендәге әһәмиятләрен югалталар, әдәби әсәр дип аталу дәрәҗәсенә диярлек күтәреләләр. Менә без гасыр башы вакытлы матбугатында дөнья күргән сәяхәтнамәләрне эзләп табып, туплап, 2 китап әзерләдек. Аларны без әлбәттә сайлап алып кына тәкъдим иттек. Инде Илһам әфәнде әйтеп китте, географик, тематик яктан килеп алар Иран, Төркия, менә аның беренчесе. Кавказ якларына баручыларның әсәрләре бирелде. Мәсәлән, танылган язучы журналист Бирхан Шәрәфнең Иранга сәяхәте, андагы Иран революциясеннән соң булган хәлләрне тасвирлау өчен бара ул. Шуннан соң кызыклы тагын бер сәяхәтнамә бар анда, аның авторы да кызыклы. Бу Сакмары тәхәллүсе белән язылган Шам хатирәләре. Сәяхәтнамә зур. Аның бу безнең китапларга 4 зур
әсәре кертілді. Сакмары сәяхәтнамәсендә үзенең шуны исемен күрсәтмәсә дә Татарстаннан икәнлеген шулай дип аңладык инде без. Сакмар, по крайней мере, Сакмар суы буенда туып үскән икәнлеген, татар егете булуын әйтә ул. Һәм Бейрут шәһәрендә Америка күллиятендә укучы студент икәнлеген дә искәртә. Ул киң эрудицияле берничә тел белә, аның тарих, сәясәт һәм иҗтимагый тормышта кызыксындыра, аеруча мәгариф өлкәсе, үзе студент булгач, Төркиядәге укыту системасын, мәктәпләр һәм аның торышына да битараф түгел. Беренче сәяхәтнамәсендә шул Шамга бара. Шамдагы Дамаск шәһәре бүгенге, ул вакытта бит инде Сирия билгеле булганча Госманлы дәүләте составында була. Шамдагы зур китапханәләр турында искиткеч миңа бик гаҗәп тоелды, күз алдына китерә алмаслык дәрәҗәдәге мәчетләр. Анасын мин интернеттан карап, андый мәчетләрнең рәсемнәрен дә күрдем. Ул аларны бик тасвирлый инде. Гаҗәпләнеп, кызыгып, эченә кереп укыйсың. Аның сүрәтләү теле дә бик матур, оста. Изләнә торгач, бу Сакмары псевдонимлы кешенең кем икәнлеге дә табылды. Аның авторы Газизов Габдулла Калимулла улы дигән кеше икәнлеге ачыкланды инде. Шул Оренбург янындагы Саракташ авылыннан икән. Бейрутта укуын тәмамлап, илгә кайткач, Троиц шәһәрендә Яушевлар мәдрәсәләрендә мөгаллимлек итә. 20-нче гасыр башы матбугатында шактый актив языша. Шура журналында, Вакыт газетасында язмалары күп. Революциядан соң аклар белән Харбинга китә. 1000 ел дигән газета чыгаруда катнаша. Соңыннан күп безнең татар зыялыларыныкы кебек аның да язмышы онытылуга дучар ителә. Монда аның хәлп хатирәләре дигән юл язмасы, шактый зур юл язма, бик кызыклы. Ул Шура журналының 15-16 елгы саннарында басыла. Аның бу әсәре, сәяхәтнамәсе, хикәяле стиле җиңел һәм эчтәлекле, бай мәгълүмат дип әйттем инде. Бу әсәр Бейрут шәһәрендә шул Америка күллияте студенты булса да, ул төрле шәһәрләргә, Бейрутка, Шамга, тагын берничә шәһәрләрдә Бәгалбәк дигән Гелиополь дип аталамы әдәбиятта. Шул шәһәрләрдә була, андагы археологик казылмаларны белән дә таныша, алар турында искиткеч зур мәгълүмат бирә. Аның язмалары шуның белән кызыклы. Ул бигрәк тә шул тарих, география, археология белән кызыксына һәм гарәпләрнең борынгы тарихларына барып тоташа. Ул аңлашыла, ул күп телләр белә. Татарча, русча, инглизчә, французча телләрдә сөйләшә, аралаша, укый, яза белә. Һәм күренә, ул бу сәяхәтнамәләрен язганда, бигрәк тә менә шу ерак тарихка китеп язганда, инглиз энциклопедияларыннан файдаланган. Шуңа күрә аның теге үзеннән уйлап тапкан, кемнәндер ишеткән язмалар гына түгел, кагазга язылган тарихи, документларга нигезләнеп язылганлыгы аеруча зур кызыксыну уята, һәм укучыга да бик кызык инде ул. Без Лейла ханымга да сүз бирсәк. Ой, монда иң кызыклары калды бит әле. Тагын бер генә әйтеп китим инде. Мин әйтәсем килә, сәяхәтнамәләр дидек. Нигездә бит инде алар күп язылганнар, басылып чыкканнары да бар, һәм нигездә авторлары гел иратлар. Башта теге хаҗга баручылар, аннан соң инде безнең каләмле булган шагыйрьләребез, язучыларыбыз дигәндәй. Монда бер хатын-кыз сәяхәтнамә язган табылды. Ул Мәрьям Паташева.
Аның Истанбул хатирәләре дип атала. Аның язмасы ул 12-нче елда Балкан сугышы чорында алар Петербургта укучы 4 студентка төрекләргә ярдәм итү йөзеннән тугандаш халыкка Төркиягә китәләр һәм Истанбулда шәфкать туташлары булып эшлиләр, яралыларга ярдәм күрсәтәләр. Һәм аларның инде менә берсе аның ул турыда китапта чыкты, без күрдек, Гөлсем Камалова. Чистайда туып үскән кызы, икенчесе Рукия Юнусова, Петербургныкы, Ташкенттан Мәрьям Якупова һәм бу Мәрьям Баташева Ростоптан. Булар 4-нче курста укый торган булалар инде. Анда алар просто яралылар янында гына тормыйлар. Төркиянең, Истанбулның тормышында, иҗтимагый тормышында катнашалар. Бу бит сугыш вакыты. Алар фронтка ярдәм итү максатыннан тирек хатыннарын уйыштырып, анда үзләрендә дә активистлар була инде. Зур ниләр күрсәтәләр, ярдәмнәр һәм фронт өчен акчалар җыюларда катнашалар. Монда шулай ук Төрек җәмәгатьчелеге, хәтта Төрек солтаны да мәчеткә аларны алып бара, мәчеткә Төрек солтаны йөри торган җиргә Фатих Кәрими, шунда бит инде була безнең. Һәм ул Төрек солтаны аларны күреп, аңа инде хәбәр итәләр, булай кул булгап сәламли. Премьер-министрлары ул вакытта баш вәзир аларның килеп кулын кысып рәхмәтләр әйтә. Сез шундый дулкынландыргыч моментлар анда язылган. Алар менә шулай ярдәм итеп кайталар. Аның вакыт газетасында Мәрьям Баташеваның шул юл язмасы басылып чыга. Бик кызыклы, просто гади күргәннәрен язу гына түгел. Язучының фикре анда. Проблемалары да кызык кына. Сугыш китереп чыгарган кыенлыклар, яралыларның авыр хәле, оешмаганлык, медицинаның көчсезлеге тәнкыйтьләнә. Төркиядәге традицион гаилә төзелеше, гаиләдәге үзара мөнәсәбәтләр мәсьәләсе һәм хатын-кызның гаиләдәге һәм җәмгыятьтәге урыны мәсьәләсе, гаиләдә бала тәрбиясе, мәктәпләр һәм укытуның торышы, шулардан берсе бүгенге көн эчендә актуаль булган катнаш никах мәсьәләсе күтәрелә. Бу Мәрьям Баташева аек фикер йөртеп, Госманлы дәүләтенең дә килеп туган ситуацияны Европа империализмының хәйләле һәм кораллы һөҗүме каршында бөтенләй юкка чыкмас өчен ялгыш тырышуын, көрәшен яктырта. Менә шуннан biz инде бу сәяхәтләрне тагын берсе бүгенге көн өчен кызыклы әйбер бар инде, вакыт аз дисез бит. Әйе, 1 сәгать. Лейла ханымга сүз бирегез. Лейла ханымга. Микрофонны ялгагыз. Менә монда бас. Исәмез хәерле көннәр. Мин дә сүземне Роша Рухи мирас сериясендә басылып чыккан Гаяз Исакыйга багышланган басма белән башлап китәсем килә. Инде белгәнебезчә 2018 елда Гаяз Исакыйның мирасы ватанына кайтарылды. Бүгенге көндә әлеге материаллар тасвирланды. Фонд әзер, инде теләгән һәркем аны белән таныша ала һәм инде эшләрендә аны кулланыла ала дип әйтәсе килә. Әлеге фондта бик әһәмиятле материаллардан берсе Исакыйның көндәлекләре. Инде 1919 елдан, ягъни инде Исакыйның мөхаҗирлек хәяте башланганнан алып, ул көндәлекләр алып бара башлый. Беренче 3 елда ул даими рәвештә бара. Ләкин инде билгеле бер сәбәпләр аркасында инде Исакый үзе билгеләп иткәнчә дә инде күңел төшенкелеге, билгесезлек, бер җирдән икенче җиргә күчеп йөрү, инде бу көндәлекләрне тукталып тора көндәлекләр алып бару 1928 елда басып бер көндәлеге бар. Яңадан 1931 елга көндәлеге бар. Һәм инде шушы көндәлекләр алып бару Төркиядә яши башлаганнан соң яңадан яңартыла. Алар инде үзләре 20 дәфтәрдән артыграк. Менә бу чыгарышка безнең кертелде 5 дәфтәре һәм 6нчы дәфтәрнең бер өлеше. Әлеге көндәлекләрнең. Инде тиздән бу көндәлекләр инде бүгенге көндә дә өйрәнелә һәм инде тиздән әлеге көндәлекләр аерым китап булып басылып чыгачаклар. Инде менә бу чыгарылышның тагын бер әһәмиятле бер чыгарылышы ул безнең тәхәллүсләргә багышланды. Тәхәллүсләр инде 20нче йөз башында бирәктә активлашып китәләр. Бу инде әлбәттә татар вакыты матбуатының чыга башлавы, иҗат ире киңәю белән бәйле. Инде әдәбият мәйданына яңа авторлар килә башлый. Аларның кайберләре әлбәттә
үзләренең исем шәрифләрен тәкъдим итүдән кыйнсыналар. Шуңа күрә яшерен имза астына яшеренәләр дип әйтергә кирәк. Яки киресенчә, әдәбият мәйданында ныклы адымнар белән барган, көн саен вакытлы матбугатта инде мәкаләләре чыгып килгән, язмалары чыгып килгән авторлар киресенчә үзләренең инде халыкны ялыктырмас өчен үзләренә тәхәллүс алуны кулайрак күрәләр. Алар арасында мәсәлән без Абдулла Тукайны әйтеп китерә мөмкин, аның тәхәллүсләре шактый. Шулай ук Фатих Амирханның тәхәллүсләре инде байтак. Аннан соң инде тагын бер сәбәбе шулай ук цензура эзәрлекләреннән качу максатыннан да инде авторлар үзләренә тәхәллүс астына качырга мәҗбүр булалар. Инде менә бу фән әдәбиятта безнең әле тулысынча инде тәхәллүсләр өйрәнеп беткән дип әйтеп булмый. Алар аерым мәкаләләрдә, аерым язмаларда гына чагылалар. Иң беренче мәсәлән 60нчы елларда аларны өйрәнүне башлап җибәрә Мәрьям Бурнашева, аннан соң инде Мөхәммәд Мәгъдиевның мәкаләләре бар. Шулай ук Азат Ахмадуллин, Әбрар Каримуллин тәхәллүсләрен өйрәнү өстендә эшли. Соңгы елларда менә без Зөфәр Абдурәмиевны әйтеп китә алабыз. Аның Тукайны, шулай ук Фатих Амирханның ул тәхәллүсләрен өйрәнү өстендә эшләде, мәкаләләре хайран. Һәм менә шушы мәкаләләрнең бер өлеше әлеге басмада безнең урын алды. Һәм инде тагын төп әйбер монда әлбәттә безнең Мәхмүд Бүдәйлинең тәхәллүсләре сүзлеге. Тәхәллүсләр сүзлеге Мәхмүд Бүдәйлинең әлбәттә аның инде озак елларга сузылган хезмәтенең нәтиҗәсе булып тора. Бирегә инде 1000-нән артык авторның тәхәллүсе кертелгән. Берсе алар әлбәттә кулъязмада, аның бер нөсхәсе безнең мирасханәдә саклана, берсе университетның сирә китаплар һәм кулъязмалар бүлегендә. Әлеге ике нөсхә бер-берсен чагыштырып өйрәнелде һәм тулыландырылып әлеге басмада мазаны тәкъдим итәбез. Инде әлбәттә тәхәллүсләрне ачыклау ул бик авыр эш. Инде моны Бүдәйли үзе дә билгеләп үтә. Чынлап та озак вакыт кирәк. Менә берне авторны ачыклау, берне кушаманны ачыклау өчен дә инде авторның нәсеннән җибнә бирә кирәк, тәрҗемә хәлендә, эшчәнлегендә, аның язу стилендә әлбәттә чамаларга кирәк. Шуңа күрә дә авырлык әлбәттә ачыклау авырлык белән бара. Ләкин шулай да менә бу тәхәллүсләр сүзлеге инде безнең киләчәктә автор мәсьәләсен ачыклаганда һәм шулай әдәбиятыбызда инде актапларны инде ачыклаганда ярдәм итә торган бер чыганак булыр дип ышанып калабыз. Инде тагын бер чыгарыш ул безнең инде әйтеп үтелгәнчә хаҗнамәләргә багышланды. Хаҗнамәләр инде безнең әдәбиятта ул традицион жанр, ләкин Совет чорында хаҗнамәләрне өйрәнү туктатылып торды. Яңадан инде ул таркалганнан соң аларны өйрәнүгә инде яңадан күтәрелеп китте дип әйтергә кирәк. Бу чыгарылышка барысы дүрт хаҗнамә кертелде һәм берсе хаҗга бару юлында инде кирәкле булган күрсәткеч, юл күрсәткеч дип әйтергә була, тәкъдим ителә. Инде бер-ике хаҗнамәгә тукталып китәбез. Мәсәлән, бирдә Хамидулла Альмышевның хаҗнамәсе юл язмасы тәкъдим ителә. Ул Сембер губерниясе Батырша авылыннан 1900 елда хаҗга бара. Һәм инде әлбәттә үзенең күргәннәрен, белгәннәрен, кемнәр белән очрашканнарын шуны җанлы тел белән инде тәкъдим итеп үзенең дәфтәренә теркәп бара. Шулай ук инде шушы хаҗдан кайту юлында да, әле ул Төркиядә, Сүри, Иранда да шундагы изге урыннарны зиярат итә һәм инде бөтен вакыйгаларны үзенә кызык булган очрашуларны инде дәфтәренә терки барган. Бүгенге көндә әлеге кулъязма Альмышевның нәсел дәвамчыларында саклана. Тагын игътибарга алына торган бер факт инде әлеге хаҗнамәне оештыруда Альмышевка Петербургтагы миллионер Мөхәммәд Гали Максудов ярдәм итә. Ул аңа матди яктан ярдәм итә һәм инде ул хаҗда вакытта аның гаиләсенә дә ярдәм итеп тора. Аннан соң икенче бер хаҗнамә инде билгеле безнең шәхес, журналист һәм нәшир Абдрахман Гомәри хаҗнамәсе. Ул билгеле булганча 1926 елда Мәккәдә булып уза Бөтен дөнья мөселман конгрессы һәм шушы конгресска Абдрахман Гомәри бара состав делегациясында сәркәт буларак. Һәм инде шушы аның сәфәре шушы юл язмасында конгресс эшендә уникаль вакыйгаларда теркәлеп барган. Һәм инде хаҗнамәгә шушы изге урыннарда зиярат иткәндәге вакыйгалар да инде җанлы тел белән бирелгән. Аннан соң инде менә күп хаҗнамәләрдә инде игътибарга алына торган бер әйбер
инде хаҗ юлы бик җиңелләрдән булмый, алар инде төрле куркынычларга да дучар булалар, яки инде аларны башка әйләнгеч юллар белән да җибәрүләр дә булган бит инде. Кайберләре инде булган акчаларын югалтып, милкәтләрен югалтып, озак елларга шунда калырга мәҗбүр булганнар, яки инде киресенчә бөтенләй кайта алмаганнар да булган. Һәм шушылардан инде аларга яңа хаҗга барырга ният итүчеләргә ярдәм йөзеннән дә хаҗ нәмәләрен язучылар оптималь маршрутларны тәкъдим итәләр һәм инде үзләренең шушы алданмаска ничек сакларга үзләренең киңәшләрендә биреп баралар. Гомумән менә бу хаҗнамәләр шул хәтле тыгыз эчтәлекле, шул хәтле кызыклы итеп язылганнар. Инде ул бердә укытучыны бер укучыны битараф калдырмас дип уйлыйбыз. Аннан соң менә бу тагын бер безнең чыгарылыш багышлана Солтан Габашига. Солтан Габаши инде билгеле булганча безнең музыкаль профессионал музыка сәнгатенең үсеш юлларын билгеләгән композитор һәм музыкант. Бу китап аның әсәрләрен һәм инде халык авыз иҗаты үрнәкләрен эшкәрткән вариантлары тәкъдим ителә. Аннан соң шулай ук биредә инде Габаши теоретик буларак татар музыка төшенчәләрен, терминнарны кулланып, аларын татар телендә аңлатмаларын тәкъдим иткән документлар да шушы китапка кирип китә. Шуның белән дә инде без әһәмиятле укучы өчен бер яктан. Аннан соң Габаши чыга Татарстан районнары буйлап экспедицияларга, шушы экспедицияларда инде халык авыз иҗатларын туплый, өйрәнә, аларның шушындагы урындагы драма түгәрәкләренә аның ярдәме тия, аларга да ярдәм итеп, хәтта алар белән бергә концертларда куеп йөри. Һәм инде шушы отчетын ул отчетып безнең шушы чыгарышка тәкъдим ителде. Шулай ук инде аның тәрҗемәи эшләнүенә караган материалларда әтисенең язмалары да әлеге китапта урын алды. Шулай ук Улы Рөстәмнең язмасы да биргә кертелде. Аннан соң тагын бер инде Солтан Габаши озак еллар тәрҗемә эше белән шөгыльләнә. Аның мәсәлән әлеге китапта тәкъдим ителә музыка белгече Лев Лебединскийның озак еллар хезмәтенең нәтиҗәсе булган башкорт халык биюен өйрәнгән хезмәтен Габаши татарчага тәрҗемә итә. Әлбәттә, тәрҗемә җиңел генә бармый, чөнки әле бию сәнгате инде ул үзе бер өлкә терминнар эшләнелмәгән. Шушы терминнарны тәрҗемә итү мәсьәләсендә дә ул гыйльми үзәккә мөрәҗәгать итә, аларның ярдәмен тоеп эшли. Ләкин инде кайбер терминнарны үзе дә кертеп җибәрә. Инде бу шушы әйберне инде ул үзе тәрҗемәчедән дигән хезмәткә керешелешендә әйтеп тә үтә. Мәсәлән, инде йөренү биюдә, тапырдау, шуыштыру, алымнары бит инде биюдә бар шундый хәрәкәтләр, аларны инде бу инде Габаши аларны кертә һәм инде үзе дә билгеләп итә. Әлбәттә, терминнар тәкъдим итәбез, инде аларның уңышлы яки уңышсыз ягын инде киләчәк күрсәтер дип билгеләп тә үтә. Аннан соң инде биредә әле бер кайда да басылмаган Габашиның әсәрләре, эшкәртмәләре урын алды һәм инде тагын бер хатлары урын алды. Мәсәлән, Сара Садыкова хатлары, әлбәттә, аларның бер өлеше Азат Хатын журналында басылып чыккан инде, кыскартылып кына, биредә инде алар берничә кыскартуларсыз комментарийлар, шәрехләр белән тәкъдим ителә. Һәм мәсәлән, булар инде гади хатларына түгел, әхвал белешкән хатларына түгел. Бу инде ике олы шәхеснең тәрҗемә хәлендә эшчәнлеген дә бирдә яктыртыла. Һәм инде музыка сәнгатенең үсеше, андагы вакыйгалар, андагы кичерешләр бөтенсе яктыртылып бара. Мәсәлән, инде Соня Персон синең өчен яздым дип әйтә Сара Садыковага, синемдә катнашырга тиеш, яны кайтырга тиеш дип инде мөрәҗәгать итә. Һәм инде үзе укытучы буларак та укучысына киңәшләрен биреп бара дип әйтергә кирәк. Гомумән шушы монда инде әле бер кайда басылмаган материал тәкъдим ителә биредә, укучы өчен кызыклы булыр дип уйлыйбыз. Инде менә әйтелеп үтелде. Дәвам итәргәме или кыска гына. Менә безнең татар җәмигъ мәчете метрикалары китабы әлбәттә монда килеп бар икән. Менә шушы китап басылып чыкты бит инде, бу метрикаларга нигезләнеп басылган китап.
Инде Җәмигъ мәчетен, Татар Җәмигъ мәчетенең барысына тарихына күз салсак, аның барлыкка килеп 1773 елга карый, 73 елга карый. 1853 елда әлеге мәчет урынына манаралы мәчет төсле. 1886 елда инде биредә метрикаларны алып бара башлыйлар һәм шушы имам хатип булып Сембер губернасы Кырмаш иясеннән бер Мөхәммәд Мәүдүд Әхтәмов дигән кеше алып бара метрикаларны һәм биредә инде 1857 елдан алып 1920 елга хәтлек метрик граждан актлары хәле теркәлә. Әлбәттә, китапка барысы 651 язма бирелде, барысында кертеп бетерү мөмкин булмады инде. Бәлки киләчәктә аны эшләп чыгарыбыз. Бу метрикаларда, гомумән метрикаларга мөрәҗәгать итү соң елларда бит инде алар активлашып китте. Анысын беләсез. Шулай ук менә бу метрикалар исә татар Ташкент төбәккә татарларның килеп кайсы төбәктән күбрәк килеп утырганнарны күрсәтәләр. Шуның белән дә әһәмиятле. Мәсәлән, инде күбрәк Казан, Оренбург, Тамбов, Рязань губерналарына күчеп килгәннәр күбрәк. Һәм инде монда аларның социаль хәлдә ашагыла нәрсә белән шөгыльләнгәннәр, гомер ысынлыгы. Аннан соң инде мәсәлән туучылар күп булса да вафат булыша да шулай ук шактый, бу инде медицина түбән булу белән дә бәйле. Балалар арасында күбрәк ютәлдән инде күбрәк үлгәннәр, эчке төтән үлгәннәр, алар инде яман шештән, үпкә чиреннән вафат булганнар. Һәм гомумән дә әлеге метрикалар гомумән Төркстан өйрәнүче галимнәр эчендә һәм инде тарихчылар эчендә, этнографлар эчендә бердәй кызыклы чыгарыш булыр дип өметләнәбез. Рәхмәт. Рәхмәт. Сораулар бармы? Микрофонга әйтегезче, Сеңбек ханым. 1770 елда Җәмигъ мәчете булган дидегез. Дигән аңлашы безнең 1552 елга Җәмигъ мәчетләре булмаганмыни? Алар булган әлбәттә, ләкин алар мәчетләр күп булган инде. Алар шин мәгънәсендә Менә беренче дип әйтәсез сез. Симбек ханым, биредә сүз бара Ташкенттагы мәчет хакында. Бу ягъни мин үземнең чыгышында әйтеп киткән идем, Ташкент татарларының тарихына, аларның тормыш яшәешенә багышланган 2 китап Китапны күргәнемдә бар һәм язымда мин китап турында. Рәхмәт сезгә. Мин тагы бер сорау. Менә Гайс Исхакыйның мирасы Төркиядән кайтты дидез. 30-нчы кайттымы? 30-нчы кайтты, әйе. Менә шул битте. Гайс Исхакыйның мирасы 30-нчы кайтты дип әйтергә мөмкин. 30-нчы дигәндә монда нәрсәне без күз уңында табыз. Ягъни Гайс Исхакыйның үзенең архивы, үзенең кулында булган документлар, үзе кулланган китаплар, үзе язган хатлар, ниндидер черновиклар, караламалар, фотографиялар һәм башкалар. Менә аның тормышына бәйләнешле башка күренекле кешеләрдә дә документлар бар икәнен беләбез. Мәсәлән, шундыйларның берсе Надир Дәүләттә аның бер интервьюсында да ул әйтеп үткән иде. Миндә Гайс Исхакыйның тормышына мөнәсәбәтле документлар саклана дип. Ялгышмасам, инде аларны Төркиядә аерым бер фондка тапшырып калдырды бугай. Тапшырырга васыять итеп калдырды бугай. Һәм Османович, сез әйттегез, менә сайт турында, сайтның адресын атай алмыйсызмы? Безнең үзәкнең эшләп килә интернетта сайты. Анда сайт турында. Ул сайттан күп кенә галим-галәмәләр, аспирантлар да файдаланалар. Аны табуы бик җиңел. Поисковикта Мирас инфо дип эзләгәндә ул килә дә чыга. Мирас инфо. Бу китапларның тиражлары хакында һәм кызыкланган кешеләр каян алырга мөмкинме? Димәк, бу китапларның күпчелеге нәшер ителә дәүләт программасы кысаларында. Менә безнең рухи мирас эзләнүләр һәм табышлар сериясе, аннары культурно-историческое наследие татар зарубежья сериясе. Алар әлеге программа идентичность дип әйтәбез инде без аны. Мин тулы исемен сезгә китермим. Идентичность программасы кысаларында нәшер ителәләр. Аларның анда тиражлары билгеләнгән. Тиражлар күп түгел әлбәттә. Кайсыныкы 500, кайсыныкы 300 экземпляр. Әмма бу китапларның без электрон версияларын
Тел әдәбият һәм сәнгать институтының сайтына, шулай ук Мирасхана сайтына эләбез, электрон версиялардан файдаланырга мөмкин, аларны анда табырга мөмкин. Һәм сатып алу ягыннан шундый бер үзенчәлек бар. Дәүләт программасы кысаларында чыккан китаплар кызганычка каршы китап кибетендә акчага сатыла алмыйлар. Закон буенча, бу канун буенча шулай. Алар нәшер ителгәннән соң, әгәр дә күбрәк тираж белән була икән, төрле оешмаларга, мәктәпләргә, китапханәләргә бушлай таратылалар. Әгәр дә инде кызыксынычлар булса, дирекция исеменә, институтның дирекция исеменә хат язып, бу китапларны шулай ук бушлай алу мөмкинлеге бар. Рахмет. Ай. Шәхесләрнең фотолары белән бәйле китапларны күрсәтегез. Алар сайтта эленгәнме? Алар мәктәпләргә таратыламы бу китаплар? Әйе, менә бу китаплар, бу кызык серия, гомумән шактый кызык һәм үзенең укучысын тапкан серия дип әйтергә мөмкин. Бу сериядә чыккан китапларны гелсә сорыйлар. Но шул ук вакытта, мәсәлән, беренче, икенче чыгарылышлар инде безнең шул күргәзмәләргә йөртергә генә калды. Алар бик тиз таралып беттеләр. Менә беренчесе Габдулла Тукай иҗатына багышланган, фотографияларга багышланган иде. Габдулла Тукай фотографияләренә, фотосурәтләренә багышланган иде. Анысы инде икенче тапкыр нәшер ителеп, ихтияҗ булгач, нәшер ителеп таратылды мәктәпләргә, китапханәләргә. Икенчесе. Кызганычка каршы әйткәнемчә, аларның тиражлары күп түгел. Электрон версияларын шулай ук сайттан табырга мөмкин. Сораулар, сіздің уақытымыз Шаққандыр. Әй. Әйтәсізділіктер. Димәк, мен җимгаклау рәвешендә генә бик кыска гына бер фикер әйтеп үтим. Менә күргәнегезчә, монда 3-4 сериядә тупланган китаплар хакында сүз барды. Аларга тупланган материаллар хакында. Аларның күпчелеге электән билгесез документлар, архив документлары. Менә кызганычка каршы татарның үзенең тарихында күп мәртәбәләр әлифбасын, язу рәвешен алыштыруы шундый бер үзенчәлеккә дип әйтим китереп чыгарды. Без үзебезнең мирасыбызның шактый зур өлешеннән мәхрүм бүгенгә кадәр. Алар фәнни әйләнештә дә юк, укылышта да юк. Менә шушы материалларны кайтару әлеге серияларның төп үзенчәлекләренең берсе. Инде моңа карап кына безнең карашлар узганга төбәлгән икән дип уйламагыз. Үзәк хезмәткәрләренең, институт хезмәткәрләренең безнең карашлар киләчәккә төбәлгән, әмма шушы материалларга үткәнгә нигезләнеп, тарихка нигезләнеп, киләчәкне төзү турында уйлар, хыяллар. Рәхмәт ихтизарыгызга. Әйе. Мирасхана эшчәнлеге буенча бер сорау. Күпме өлеше фәнни оборотка керде сезнең булган китапларга? 450 мең дип укыдыммы соң? Барлыгы Мирасханада бүген 50 меңнән артык берәмлек санала. Берәмлек дип әйтәбез инде, ул бер материал, бер исемдәге материал. Ул бер бит булырга мөмкин, яисә 900 биттән торган китап булырга мөмкин. Бер берәмлек, әйме? 50 меңнән артык. Аларның күпчелек өлешен безнең күренекле шәхесләребезгә, Татарстанга, татар темасына мөнәсәбәтле шушы темада эшләгән галим-гөләмә, язучылар, шагыйрьләр, прозаиклар һәм фән мәдәният хезмәткәрләренең шәхси архивлары алып тора. Менә Габдулла Тукайдан башлап, Шихабетдин Мәрҗани, менә монда исемнәр яңгыраган Солтан Габаши һәм Галимҗан Ибраһимов, Мәҗит Гафуриларның шәхси архивлары институтның эшчәнлеге, күп елларга сузылган эшчәнлеге дәвамында шушында тупланып, бүген сакланып калган. Бу өлеше аның шәхси фондлар белән бәйле. 8 меңнән артык берәмлек, саклану берәмлеге ул кулъязмалар. Кулъязмаларның үзләрен берничәгә бүлеп төркемләп булыр иде. Ул гарәп графикасында һәм гарәп телендәге китаплар, фарсы телендәге китаплар һәм безнең ни дип әйтим инде, горурлыгыбыз дип әйтимме, борынгы татар телендә язылган кулъязмалар.
Ул әйбер бөтен халыкларда да юк. Менә мәсәлән, Дагыстан якларына чыксак, анда архивларда архив хезмәткәрләре архивларда сакланучы материалларга карата әйтәләр, бездә күбесе хәтта 100% гарәп телендә язылган әйберләр дип. Ягъни җирле халыкның үзенең телендә язылган материаллар ул кадәр түгел. Ә менә бу яктан караганда татар тарихы, мәдәнияте безгә аның үткәне безгә шактый зур мирас бүләк итеп калдырган. Рахмат бик зур. Рәхмәт. Менә тагын өстәмәген әйтәм, бу китапларны кирәклеләре булганын үзегезгә алып кала аласыз. Без аны шундый максат белән алып килдек.